Здание Татарского государственного театра имени Галиаскара Камала – одно из самых узнаваемых в городе. Достроенный в 1986 году храм искусства быстро стал архитектурной достопримечательностью столицы. В прошлом году стало известно, что для камаловцев построят новое здание. Тогда же был объявлен международный конкурс на разработку концепции театра. Сейчас известны 8 финалистов консорциума, в составе которых именитая архитектурная компания. Еще пару дней, и мы узнаем имя победителя. А пока поговорим с директором театра о том, каким должно быть новое здание. Эльфир Ильшатович, театрга яңа бина кирәк булу турындагы идея кайчан туды һәм ни өчен туды дип сорыйм әле. Театрга яңа бина кирәк дигән сүздән башланмаган иде. Башланган иде ремонт кирәк. Һәм башланган иде безнең площадкаларны, территорияларны эшләү җайланмаларын яхшыртырга һәм әзрәк киңәйтергә, киңәйтү ягыннан. Шуннан соң булды берничә шундый тәкъдимнәр. Айрым каядыр филиал ясарга ул бит Россия театрларында бар шундай. Мәсәлән, Малый театрның Ордынкада филиалы бар, айрым бер бина. Шуннан соң алай иттергәме яки театр янында тагын бер бина төзергәме. Шундай уйларда булды. Башлана һәрбер әйбер ул менә мондай грандиоз әйберләр ул башлана кичкенә генә ремонт ясарга иде. Ремонттан соң менә шулай күпрәп зурга үсте һәм бик дөрес булгандыр дип уйлыйм, чөнки филиал ясасаң каядыр монда икегә бүлеп артистларны читтән алай җөртергә һәм айрым бер бинаны гына анда хезмәт кую штатны икегә бүлергә кирәк. Бер җирдә булса штат бергә була. Шунысын дагы карап, аңлатып, җитәкчеләребезгә күрсәтеп, шулай ук менә яныбызда бина төзергә. Сез бит беләсез, без Казанның кыл уртасында һәм безнең тирәдә бер зур биналар да юк диярлек. Без менә Зур карап сымак. Зур карап дип әйтимсең, һәр бер кеше күрә торган җирдә һәм янында тагын ниндидер бина төзсәң, ул әлбәттә шәһәрнең гүзәллеген, Казанның гүзәллеген әзрәк бәлки бузар иде дигән. Чөнки ияләнгән менә бу Камал театры шундый менә карап кебек тора. Янына бер нәрсә төзсәң, ул бит караптан икенче әйбергә әйләнә. Шушы форсаттан файдаланып сорыйм әле. Яңа бинаны кайда салырга ниятлиләр? Шул ук Кабан күлендә, без менә Кабан күлендә, Аскы Кабанда ук моннан каядыр 800-500 метр бу урыннан. Анда парк, ул паркта менә безгә тәкъдим иттеләр. Моны инде тәкъдим итте Рөстәм Нургалиевич. Әйдәгез, шәһәрнең матурлыгын бузмаска, тагын да аны матурайтырга яңа бина булсын дип тәкъдим итте. Без әлбәттә шатланып кабул иттек. Һәм менә 23 июльдә бәйге архитектурный игълан итилде. Шул архитектурный бәйгедә бүгенге көнгә калды 8 финалист. Инде Алла бирса 16 февральдә жюри, әүхәтле жюри караячак аларның тәкъдимнәрен. Без алар белән инде 3-4 ай тыгыз элемдә эшләдек архитекторлар белән. Архитекторлар алар 8 менә команда, консорциум дип әйтим. Анда чит илдән дә бар белгечләр, архитекторлар, Россиядән дә һәм Казаннан. Сейчас мы находимся в офисе архитекторов Новиковых. В 2015 году они уже участвовали в конкурсе по проектированию набережной озера Нижний Кабан. А теперь финалисты конкурса на разработку архитектурной концепции нового здания театра Камала. До финала остались считанные дни. Все ли уже готово или правки вносятся до последнего момента? Большинство, конечно, материалов было сдано. 3 числа был дедлайн. Вот. Пару бессонных ночей предшествовало этому. Сейчас мы вносим вправки уже в презентацию, которую мы будем 15 и 16 числа давать для жюри. Но вы уже как готовы? Морально готовы.
Очень уже ждем. Уже хотим сами посмотреть и другие команды, что сделали. И, конечно, уже хочется и результат узнать. А как вы считаете, для чего все-таки нужен был конкурс, да еще и международного масштаба? Неужели наши казанские архитекторы только не смогли бы спроектировать здание новое? Мы, как архитектор, вообще очень рады таким событиям. Это второй международный конкурс. Первый международный конкурс был на озеро Нижний Кабан. Вот. И уже понятно, насколько это важно. С двух, наверное, позиций. Первая — это позиционирование Казани в мире в ряду архитектурных событий. Потому что это некоторое объявление, заявление о том, что у нас происходят архитектурные события. А второе, это важно очень и для самих казанских архитекторов. Потом, когда казанские архитекторы будут участвовать в каких-то международных конкурсах, делать проекты, уже, скажем так, мировое профессиональное сообщество будет знать, что Казань, там что-то классное происходит, на этих ребят нужно обратить внимание. И вот с этой точки зрения, это для архитекторов именно казанских это тоже очень важно. А теперь уже третья позиция о профессионализации. Все-таки, если мы говорим о крупных таких заявочных проектах, конечно же, очень важно иметь опыт реализации инновационных проектов. И как раз вот, когда приезжают иностранные архитекторы, у которых все-таки опыт очень большой, происходит просто очень за эти несколько месяцев очень быстрая передача, скажем так, трансфер вот этих вот профессионализма, обмена знаниями. И с этой точки зрения это тоже очень круто. Ахыргы проектны сайлауда төп фикерне, төп карарны сез кабул итәчәксезме? Беләсезме, монда бит ул бит спектакльләр бәйгесе түгел. Ул иҗат, әлбәттә инде архитектура иҗаты бәйгесе. Әмма ләкин менә әйтеп киттем бит, монда без белмәгән ниндидер четерекле моментлар да мөмкин булырга. Ләкин бу бизгә беренче чиратта театр өчен уңайлы булырга. Без карыйбыз үзебезнең яктан, без әлбәттә әйтәчәкбез үзебезнең сүзебезне һәм без хәзер дә әзерлибез инде документ. Без яз көнне теге елны ясаган функциональный задание буенча караячакбыз. Бөтен безнең теләгән таләпләрне үтәгәнме бу консорциум, үтәмәгәнме? Инде тышкы ягын, Кабанга якын булгач, анда сулыкка якынмы ул? Аларны инде без әйтә алмыйбыз. Әлбәттә, аларны башка белгечләр. Әлбәттә, технический специалистлар аның бар. Бизәлеш буенча да специалистлар белән алар эшләде һәм жюрида да булачак. Анда шулай ук театрга мөкиббән киткән, театрның белән гомер буена булган кешеләр, белгечләр, иҗат кешеләре дәгән. Менә сез милли бизәлеш дип әйтә башладыгыз инде, әмма заманча театр бинасы архитектурасында милли компонентлар булуы мәҗбүри булып чыга бит инде алайса. Алар дагы алдан ук аңладылар, милли театр бинасын сөйләр бит алар. Татар милли театр бинасын төзүчеләр әлбәттә инде нинди элемент булар, мин белмим, әйтә алмыйм. Әмма ләкин менә шундый элемент булсын дип әйтү ул шул ук вакытта дөрес түгел. Чөнки менә без дәгән бит иҗат итәбез. Спектакльне куйсалар, кемдер читтән килеп, менә монда бу герой шулай итеп әйтергә тиеш дип әйтсәләр, ул да хаклы түгел. Без дәгән архитекторларның иҗатларына артык тыкшына алмыйбыз. Аларның ничек алар менә бу дәврдә ничек өйрәнгәннәр татар милләтен, ничек алар күз алларына китерәләр. Монда булдылар алар, Казанны да күрделәр, Казан буенча да, архитектура буенча да без җөрттек аларны. Ничек алар кабул итә, менә шулай алар тәкъдим итәргә тиеш. Ләкин шулай да читтән караганда ук зур бер бинаның, менә бу чынлап та безнең татар театр бинасы диярлек булсын диде. Әлбәттә, без дәгән шуны телибез. Менә хәзерге бинада без Камал театры 35 ел хезмәт итә. Алар без 35 ел элек без күчтек Тинчурин театр бинасыннан, элекеге тарихи бинадан бу бинага. Менә миллилек дигәндә бит
бу бинаны бит халык үзе милли итте. Гомумән театр сәнгате ул атмосфера сәнгате. Спектакльне артистлар, режиссер куя, артистлар уйный. Һәм ул бүген һәм хәзерге вакытта гына ниндидер атмосфера тамаша залында туа. Һәм без дәгән киләчәктә менә шул бинаның эчендә тудырырга тиеш милли атмосфера. Демәк, милли мөхитне халык үзе тудыра. Әлбәттә, әлбәттә. Основным условием было раскрыть татарскую идентичность, чтобы театр не был универсальным в архитектурном смысле, чтобы казанцы могли идентифицировать себя с этим театром, почувствовать, что это их родное. А вот в вашем понимании, какая она идентичность? Вообще, это очень сложный вопрос, и даже организаторы конкурса попросили поставить Ксению Шачневу спектакль, и как раз вот на первом очном заседании нам показали спектакль о том, что такое татарское в представлении зрителей театра Камала, которые все время ходят в театр. Что значит татарский театр именно? И в том числе как раз они и рассуждали именно татарский театр, что такое татарскость, татарское, что такое. Вот. И сейчас, кстати, этот спектакль входит в репертуар, и вот, по-моему, 13-16 числа все могут посмотреть этот спектакль. Вот. И, конечно, ответ был очень такой непростой, неочевидный и неясный. Неочевидный и неясный. Нельзя сказать, что только зеленые или там только вот такие-то вот орнаментальные мотивы. Гораздо все сложнее. Еще про чувства, про эмоции, как люди воспринимают театр. Например, сейчас существующее здание театра Камала люди очень сильно ассоциируют со свободой, с местом, где можно свою как бы идентичность, ну вот, татарская проявить. То есть вот сейчас вот очень как бы слово используется проявиться, быть. Вот это тоже очень важно, и это тоже про национальное, и как это интерпретировать в архитектуру. Это вот очень сложная такая задача. Да, и нас, например, в самом начале главный режиссер театра Фарид Рафкатович озадачил такой фразой, что татарский театр должен быть и открытый, и в то же время закрытый. Но он озадачил, тем самым поставил нам такой вызов решить эту задачу. И мне кажется, у нас очень хорошо получилось это сделать. Мы будем отвечать этому вызову. Ну, это здорово. А сколько времени потребуется для строительства здания по вашему проекту? Я думаю, что сроки, они примерно для крупных объектов одинаковые, но вот, например, можно ориентироваться по ГЭС-2, сейчас открылась в Москве. С российской стороны были заявки, что будет реализовано за 3 года. Ренцо Пьяный, который проектировал, он говорил, что такие объекты за 7 лет строятся. В итоге было построено за 5. Поэтому вот примерно, наверное, такой вот ответ. Шулай да. Тамашачыларның бу сер түгел. Иң яраткан театр бинасы менә шушында шулай бит. Тамашачыларның иң яраткан театр бинасында театр яңа бинага күчкәч ниләр булыр соң? Менә монда нәрсә урнашыр? Бу бина шулай ук сезнең карамакта калачак. Бу бинаны турында сүз. Әйе. Бу бинада әлегә без күчкәнчегә хәтлек әле ничек дип әйтим, тумаган атның билен сындырырга ярамый. Юк, халыкта бит инде борчылу уйлар туды. Ничек инде безнең яраткан театрның бинасыннан күчәләр, аны нишләтәләр, җимерәләр микән, сүтәләр микән дигән сорау туа. Сүтелмәгән очракта да ул бинада нәрсә булыр соң дигән сорау туа. Һәр хәлдә менә мин алдан ук андай әйберләрне ничек дип әйтим, алдан әйтергә нәрсә, төгәл нәрсә буласын әйтә алмыйм. Әмма дә ләкин барыбер безнең җитәкчеләребез, республика җитәкчеләре моны бөтенесен аңлый. Монда сәнгать,
монда мәдәният, сәнгать үзәге. Шуңа да күрә киләчәктә дәген ул сәнгать үзәге булып калыр. Татарның мәдәни ниндидер учагы булачак әлбәттә монда. Аны һәрбер кеше әйтә, һәрбер кеше зарлана. Миңа дагын үтеп бара идем, менә кирип сездән сорамакчы идем дип, кирип сораучылар да бар, тамашачылар да, гади кешеләр дә, гади кешеләр керәләр. Менә минем директорга сорау бар, шалтыраталар вакытыдан. Мен әйтәм, кертегез, әйдәгез сөйләшик нәрсә. Менә минем сорау, менә бит без ияләндек монда җөрергә. Безгә бит шундый рәхәт монда. Мен әйтәм, кем әйтте соң сезгә икенче бинада сезгә рәхәт булмаячак? Кем әйтте соң анда уңайсыз булачак? Ну менә безнең ияләнгән җир. Кеше, адәм баласы шундый заттыр инде. Ул нәрсәгәдер ияләнә һәм аны үз итеп кабул итә. Үз итәсең син атмосфераны. Менә безнең театрга килеп кергәч, файдан менә шундый атмосфера туа, җылы, рәхәт. Шуны яраталар, шуңа ияләнгән безнең халык. Һәм әлбәттә инде теге бинада да, яңа бинада да ул атмосфера туачак. Мин аңа 100% бирәм, шикләнмим, чөнки эчтәлек биттегендә күчә. Атмосфера эчтәлектән туа. Бу заллар күбрәк булачак дигән сүзме, әллә залның теге мәйданы сыйдырышлылыгы? Әйе, залларда күп булачак, залларда төрле заллар булачак. Әлегә 3 зал дип күз алдына киләбез. Әлбәттә инде төп зал, зур зал, әлеге безнең зур залныкы кебек булачак, әмма дә ләкин безнең бүгенге бинада ул тамаша залы, ул күбрәк концерт залларына ошап тора. Ошап кына да тормый, монда әле спектакльләр уйнала микрофонсыз, акустик ягы да бар. Шуннан алып без инде аны әзрәк театраль иттермәкче булабыз һәм аны архитекторлар инде тәкъдим иттеләр безгә. Сез шушы көнгә бара бердә 8 консорциумның да проектлары белән азмы-күпме инде таныш, шулай бит? Әлбәттә. Сезнең күңелегезгә Без аларны эшләдек бергә, алар белән, һәрберсе белән. Бигрәк тә. Димәк, аеруча сезнең күңелегезгә охшаган проектлар бармы? Менә шушы 8-нән дә, әллә 8-нән дә сайлап алу бик авырмы? Әлегә әйтеп булмый кайсысы, чөнки алар җибәрәләр ниндидер рәсемнәр, ниндидер формалар дип әйтимме, чертежлар җибәрәләр, әмма дә ләкин үзгәрешләр, һаман кертәләр үзгәрешләр, яңарталар, әйбәтләтәләр. Ләкин күңелгә ятышлысы бармы соң? Сер итеп кенә әйтик. Барысы да күңелгә ятышлы, чөнки мин әйтәм бит, миңа үземә бик кызык булды бу бәйгедә катнашырга. Һәм мин уйламаган идем, менә безнең бу функциональ заданиедан 8 төрле проект килеп чыга дип. Нәрсә инде? Ул функциональ заданиедә язылган бит инде. Бу кирәк, тегесе кирәк, монысы кирәк. Тотта урнаштырасың да куясың. Юк, алар менә иҗат ягыннан килеп, ничектер җайлаштырып безнең өчен дигән эшләгәннәр һәм алар менә 8 дә төрле. А вот в этом конкурсе кого вы считаете своими прямыми конкурентами? Это даже сами организаторы конкурса, которые делают конкурсы по всей России, они сказали, что вот финалисты в этом конкурсе прям максимально крутые. То есть они сами были удивлены, насколько крутые архитекторы заявились на участие в конкурсе. Этот конкурс позволяет не конкурировать с зарубежными специалистами, а с ними объединиться, вот, и обменяться опытом, наоборот, выйти на уровень международный и европейских коллег. Вот это вот очень круто, что сначала ты как бы объединяешься с этими известными архитекторами, и это стимулирует выход на такой же уровень. Әмма театр ягыннан проектларны сайлауда кемнәр катнаша? Безнең баш режиссерыбыз Фәрит Равкач Бикчентаев, Искәндәр Хайруллин, халык артисты, шулай ук Ренат Абайтаҗетдинов, әлбәттә мин. Экспертлар, бар бит әле экспертлар, жюрилар, экспертларда дагы шулай ук безнең баш рәссам, шулай ук сәхнә эшчеләрен бергә тотучы
цехлар. Демек, барысы труппада алар, мында- әлбәттә, катнаша, бөтенесе катнаша, бөтенесе хәбәрдар һәм алар күрәчәкләр ничек нәрсә булачагын. Минемчә, татар Алдан халкы әйтеп өчен булмый. бу бик мөһим. Әлбәттә. Миллилек чагылышы булса, бу шәп булыр иде. Миллилек театрда ул сәхнәдә булырга тиеш, һәм инде атмосферада. Можете вот рассказать о вашей студии, скажем? Да, с большим удовольствием. Но в сферу архитектуры нас ввел наш папа Николай Михайлович Новиков. Он, я считаю, заслуженный архитектор Казани. Он сделал очень много, построил зданий и вклад в архитектуру и Развитие в, города. Да, в развитие города. Вот, и мы с Аней пошли по его стопам, ни разу об этом не жалеем. Вот. Но каждая из нас выбрала сектор, в котором успешно себя реализовывает. То есть вы в этом деле уже с детства, получается, росли? Да, кстати, это тоже интересная такая тема. Очень интересно, почему иногда дети идут по стопам своих родителей, а почему нет. Так, почему же? Вот когда они в семье влюбляются через деятельность родителей в эту профессию, они идут. Когда они видят, что родители успешны, им любят, и они счастливы в этой профессии, это их вдохновляет, и они идут. И вот как раз мы обсуждали, там, например, у врачей тоже, как хочется, чтобы, получается, дети шли как бы в этих профессиях по стопам родителей, потому что, конечно, у нас есть, вот вы говорите про преимущества, у нас, конечно, есть глобальное такое преимущество, что мы там обучались не 5, там, не 6, не 7 лет, как ребята, а у нас этот процесс обучения в разговорах, в обсуждениях, в дискуссиях семейных, он постоянен. Рассказывать полностью о вашем проекте как бы не получится еще пока. Но что-то вообще вы можете рассказать? Да, я думаю, что мы можем сказать, что поскольку мы озеро Нижний Кабан, это вообще с озерами и Нижний Кабан, и Средний Кабан мы были авторами эскизного проекта на Грибной канал. А вообще с озерами нас как бы вот как-то так получается, что судьба ведет наши проекты через эти места очень красивые. Мы очень озеро любим и считаем, что очень важна природная составляющая. И то, что было заявлено изначально организаторами, что очень важно раскрыть идею парка, сохранить идею парка. Это прям будет у нас ключевым в проекте. Һәм ничек кенә теге кызыклы да булып яңгырамасын бу сорау, шулай да сезнең өметләрегез менә шул бинага карата. Зур. Зур булсын инде. Зур. Я, зур булсын, биеклек бу. Yo, миңа иң мөһиме ул уңайлы булсын өчен иде. Ул уңайлылык. Эшчеләргә дәгән, тамашачыларга дәгән. Гади кешеләргә дәгән, килеп карап китүчеләргә дәгән. Уңайлылык. Бүгенге дөньяда тамашачы өчен дәгән һәм гомумән һәрбер кешегә кирәк уңайлылык. Безнең хәзер билетлар инде күптән 70% интернеттан сатыла. Хәзер ипине дәгән китереп кенә бирәләр, интернеттан заказ ясыйсың. Кешенең хәзер иң мөһиме ул уңайлылык. Менә иң зур факт. Резюмируя вообще нашу беседу, хотелось бы пожелать вам удачи. Да, спасибо. Это, Осталось кстати, совсем очень чуть-чуть. важно, да. Это очень важно, потому что все равно, поскольку работы все очень сильные, но поскольку проект очень много про эмоции и про, наверное, энергию, это очень про татарское, про казанское, про местное, это очень важно нам, поддержка именно местного сообщества, местного зрителя, казанцев. Да. Да. Удачи вам. Спасибо. Спасибо.